Соңыннан сүз шагыйрь-рәссам Гакыйль Шәрифулла улы Сәгыйровка бирелде. Озакка сузылган котлау кичәсе сәламәт кешене дә ялыктырыр иде, ләкин Гакыйль абыйны түгел. Шаярып сөйләргә дә үзендә көч тапты шагыйрь. Гакыйль Сәгыйров гади сүзләр белән турыдан-туры халкына үз рәхмәтен җиткерде. Миңа 70 яшь тулды дип әйтәләр. Нәрсәдер бер дә ышанасы килми. Юк, ышанып булмый. Ник дисәгез, эшләремә караганда бер 35 яшьләре тирәсендә генә булырга мөмкин. Ә төрле газаплар кичүемә караганда, минемчә, 140 яшьтә аз түгелдер. Теге бик кайвакытта билгеле, бик төшенке чаклар була. Шундый дөньяда Күңел кайткан чаклар. Бер татарны нәрсә өчендер судить иткәннәр ди. Бик каты җәза бирергә, менә асып бетерергә. Менә ул татарны икән асып бетерергә алып чыгып баралар. Ә ул татар тирә-якка карый, елмая, барысына да карап. И анарга әйтәләр. Сине бит үтерергә алып чыгып баралар, асарга. Ә син, тиле, нәрсә елмаясың? Ничего, потерпим, дип әйтә ди теге. Һаман елмая ди. Шуның кебек булды минем инде. Билгеле, Шигырьләр язу үзенә күрә яхшы әйбер, матур әйбер, язганыңа язган халыкка ошаса, бигрәк тә үзеңне кинәндерерлек, куандырырлык әйбер килеп чыкса. Бервакытны мин Шакуровларга кунакка барган идем. Рәисә Шакурова и Гафи Шакуровлар. Аларның бабалары, аталары бар иде. Хәзер юк инде, мәрхүм. Берничә ел үткәндә, Рәйсәләр клубка киттеләр, мин ул бабай белән сөйләшә калдым. Ул бабай үзенең тормышы турында, сугыш вакытында ничек Полесье сазлыкларында саклап сугышып йөргәннәрен сөйләде. И шундагы күрсәткән батырлыгы өчен Фазылҗан бабайны командование ун көнгә ялга җибәргән була. Билгеле инде, болай гына җибәрмәгәннәр аны, күрәсең, аның батырлыгы аңында шулай, шулай кирәк булгандыр ул вакытта. Ул бабай сөйләде шул сугыш вакыты. И мин үземә үзем беркетеп куйган идем. Мәйтәм, обязательно бу турында шигырь язармын, дидем. Мона бер ел узды, ике ел узды, өч ел узды. Нәрсә дә бу шигырьгә һаман тотынып булмый да булмый. Менә бер вакытны үземә үзем. Син язмасаң, мәйтәм, аны кем язасын? Син белгәнне бүтән кем дә белми. Син белгәнчә кем дә язмый, син үзеңчә язасың һәм син язарга тиешсең. Һәм мин менә ул бабай турында язып, менә бу соңгы китапта ул ул Буран дигән озын гына шигырь урнашкан менә бу соңгы Йөрәк сере китабында. Без инде билгеле халык өчен язабыз. Мин үзем дә әле бик зур шагыйрь итеп тә күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки шулай инде язасың да. Һаман да әле мин профессиональ шагыйрь итеп үземә горурлык, үземдә горурлык тудыра алганым юк. Чөнки һәрбер язган әйберемнән үзем үк гаеп табам. Яхшырга тырышам. Киләсе язганнарым тагы да яхшырак булсын иде диеп. Менә безнең татар шагыйре, һәм татар шагыйре Илдар Юлиевның соңгы бер китабында аның кечкенә генә шигыре бар иде. Исемем дә матур минем. Йөзем дә атказанган булмасын иде җырымда. Халыктан отказ алган. Дөрестән дә, әгәр дә син язган әйберләр халыкка барып җитсә, халык йөрәгенә үтсә, шуннан да шатлыклы әйбер юк инде ул. Язучылар өчен дә, рәссамнар өчен дә. Дуслар бик озак сөйләп тормыйм инде. Нәрсәдер арыдым бит. Барыбер яратам. Кайсыгыз анда туйган яшәүдән, тыгыз уйлардан, мәшәкатьләрдән, тынгысызлыктан, кыен эшләрдән һәм тирләп-пешеп, янып яшәүдән? Кайсыгыз анда туйган сөюдән, башкалар өчен янып киюдән, мәхәббәт хисен кыраулар алган һәм йөрәкләре гел бушап калган? Кайсыгыз анда туйган барсыннан, кошлар җырыннан, чишмә тавышыннан, якын дустыннан, елмаюлардан, җил-давыллардан, ерак юллардан? Килегез әле минем яныма, килегез әле минем яныма, ятыгыз әле минем урыныма, бирегез миңа аяк-кул гына. Сөю ташыган йөрәге белән, һәр җанга изге теләге белән, эшкә сусаган беләге белән бу кеше торып чыксын дөньяга. Ул гына ачар серләр бар җирдә, ул гына чәчәр гөлләр бар җиргә. Серләрен ачсын, гөлләрен чәчсен. Кайсыгыз анда туйган яшәүдән? Гакыйль Сәгыйров.